Хәерле иртә, эфирда Татарстан яңалыклары, студиядә Ания Гыйбадуллина. Тикшерүчеләр алдагы көнне Иделдә булган һәлакәтнең сәбәпләрен ачыклый. Аракчино бистәсеннән ерак түгел суда теплоход баткан, борттагы 34 кеше дә исән. Шаһитлар сүзләренә караганда, теплоход акрынлап баткан, барлык пассажирларны коткарырга өлгергәннәр. Яр буенда аларны медицина хезмәткәрләре каршы алган. Җиңелчә җәрәхәтләнгән бер пассажир ярдәм сорап мөрәҗәгать иткән. Әлеге вакыйга буенча җинаять эше кузгатылды. Башка яңалыкларга күчәбез. Алдагы минутларда. Бөтен дөнья мөселманнары Корбан бәйрәмен билгеләп үтте. Татарстанда изге бәйрәм ничек узды? Ике ярны тоташтыручы күпер яраксыз хәлгә килгән. Ислам мәдәни үзәгендә шәҗәрә бәйрәме, гаилә кыйммәтләре нидән гыйбарәт? Республикабызда өченче көн Корбан гаетен бәйрәм ителә. Корбанга чалынган ит якын туганнарга, мохтаҗларга өләшенә, дога кылына. Татарстан Президенты Рөстәм Миңнеханов традициягә тугрылык саклап, Корбан гаете бәйрәмендә Казандагы Галиев мәчетендә булды. Чуаш мәдәниятенең Уяв республика бәйрәмендә бөтен Россиядән һәм якын чит илләрдән ун меңгә якын кеше катнашты. Бәйрәм Әлки районында узды, анда Татарстан Президенты Рөстәм Миңнеханов, Россия Федерациясе Коммунистлар партиясе лидеры Геннадий Зюганов, башка мәртәбәле кунаклар катнашты. Уяв бәйрәме чуаш халык шагыйре Петр Петрович Хузангайның туган ягы Хузангайда узды. Әлеге чараны үткәрү өчен махсус парк зонасы, кунакханә-ресторан комплексы булган зур шәһәрчек, крепость диварлары һәм йола йортлары төзелде. Кунакларга чуаш халкының традицион көнкүреше турында сөйләделәр, чуаш йолалары һәм гореф-гадәтләре белән таныштырдылар. Уяв безнең республиканың мәдәни брендларының берсе булды, дип билгеләп үтте Президент. 8 июльдә билгеләп үтелгән Гаилә бәйрәме уңаеннан Шиһабетдин Мәрҗани исемендәге Ислам мәдәни үзәге Шәҗәрә бәйрәме традицион фестивален уздырды. Тулырак Динә Нәҗметдинова сюжетында. Каян килмеш, кая таба барарың, Кай нигездән синең нәсел-ыру. Фестиваль татар династияләре һәм гаилә гореф-гадәтләре белән танышудан башланып китте. Бәйрәм булып, менә бүгенге көндә дә, менә бу бәйрәмгә дә без төп максатыбыз безнең кешене менә әлбәттә мәчеткә бит намаз укучы гына килә. Ә менә бу бәйрәмгә төрле кеше килә, төрле милләт килә, төрле дин әһелләре килә монда. И менә бу бәйрәмебезне бәйрәм итеп үткәрергә. Монда бит инде Сабан туе гына түгел, анда төрле мәсьәләләр түгел, гаетләр, ураза түгел, ә менә мондый бәйрәм, мөнәҗәтләр дә, биюләр дә, ниләр менә халык, карагыз ничек халык шатлана. Әлбәттә, бу бүгенге көндә менә бу җырада яшәгәндә мондый бәйрәмнәр кирәк. Фестивальнең төп максаты, гаилә традицияләрен яңарту һәм саклап калу. Әлеге гамәлләр гаилә роле, аның әһәмиятен һәм үзенчәлеген аңлауны формалаштыра. Фестиваль һәм бәйрәм үткәрү урыны очраклы гына сайланмаган. Иске Татар бистәсе, Казан үзәгендәге комплекслы истәлекле урыннарның тарихи өлеше. Бу урын үткәннәргә дәлил һәм Татарстанда яшәүче барлык халыкларны берләштерә. Шәҗәрә бәйрәме, фестивальнең символы. Беренчедән, барлык тамашачыларыбызны бәйрәм белән чын күңелдән тәбрик итәсем килә. Чыннан да, бүген шулхәтле күңелле дә, шулхәтле үзенә күрә бөтен халыкны җыя торган шундый бәйрәм. Чыннан да, Шаҗәрә бәйрәме ул безнең соңгы елларда, гомумән, шаҗәрә дигән сүз соңгы елларда бик популярлашты. Чөнки без үзебезнең туганнарыбызны, әби-бабаларыбызны тамырдан инде белергә тиеш. Шуңа күрә, әлбәттә, шаҗәрәсен булдырган һәрбер гаилә ул инде бик зур эш эшләгән дигән сүз. Үземнең балаларымны да алып килдем, чөнки алар инде өйдә каласылары килсә дә, мин аларны мәҗбүри рәвештә алып килдем, чөнки барыбер үзебезнең гореф-гадәтләребезне күреп, сеңдереп үссеннәр. Чөнки алар безнең киләчәк буын. Һәм Менә бу бәйрәмдә катнашуым белән мин бәхетлемен. Ел да үткәрелә торган шундый бер зур бәйрәмгә әйләнсен иде. Аның урыны да шундый бик матур. Һәм шулай ук Казаныбызга килгән Казан туристлар өчен дә бу бәйрәмдә булу һәм менә шушындый безнең матурлыкны күрү ул бик зур шатлык. Әлеге фестиваль быел икенче тапкыр уздырылды. Бирегә бик күп гаиләләр килгән. Алар өчен гаилә нәрсә икән? Гаиләдә нинди төп кагыйдәләр булырга тиеш? Бу сорауларга күп балалы әниләр, әби-бабайлар җавап бирде. Гаилә минем өчен ул минем учагым, минем җаным, минем күңелем. Мин гаиләне бик Бик күп итеп яратам. Миңа ул шундый ошый, чөнки әти-әниемне дә яратам, әби-бабайларымны да яратам. Рәхмәт нәселемә, бик зур рәхмәт телемә, бик зур рәхмәт. Гаилә минем өчен ярату. Сәлам, дуслар! Уйна, гармун, уйна, өздереп Уйна, эрет әле күңел бозларын. Сөймәгәннәр сөйсен, ялкыннарда көйсен. Шатлыкларга, шатлыкларга күмсен дөньяны. Кәккүк тавышы ишетелә урман буенда. Бар балалар ял итәргә монда җыелган. Хәтфә үлән исе килә борын кытыклап. Җир җиләге мине дип тора пышылдап. Үзе рәхәт, үзе татлы шундый балачак. Күңелгә кереп үзенең мәңге калачак. Үзе рәхәт, үзе татлы шундый балачак. Күңелләргә кереп үзенең мәңге калачак. Гаилә минем өчен әти-әниле булу, балаларның иң беренче сәламәт булу. Гаилә безнең өчен ул безнең тыл. Безнең бөтенебезнең дә бик матур гаиләләребез бар. Исән-сау булсыннар балаларыбыз һәм инде ирләребез дип әйтим. Гаилә, балалар, тулы гаилә, гаилә дип атала. Балалар, иптәшең, үзең. Шулай гаилә дип аталадыр инде. Динә Нөҗметдинова, Линар Гыйззәтуллин, Татарстан яңалыклары. Казанның Вахитов һәм Идел буе районнарындагы дүрт урамның ишегалларында яңа асфальт, сыннар, чәчәк аллеялары барлыкка килә. Бу хакта җирле халыкка экскурсия вакытында сөйләделәр. Моннан тыш, асфальтны яңарталар, законсыз гаражлар урынына машина кую урыннары булдырыла. Быел Казанның Вахитов һәм Идел буе районнарында Безнең ишегалды программасы буенча гомуми мәйданы 144 мең квадрат метр булган территорияләрне төзекләндерәләр. Август ахырына кадәр 23 территорияне тәртипкә салып бетерергә кирәк. Казанның Җиләкле һәм Бишбалта бистәләрен тоташтырган иске күперне яңартып корырга җыеналар. Киров районында бер гасыр чамасы элек тимер-бетоннан салынган корылма җимерек хәлдә. Күпер узган гасыр башында куәтле саналган, биредән атлар белән йөк ташыганнар, хәтта трамвайлар да йөргән. Ә сугыш вакытында танклар үткән. Ике бистәне тоташтырган бер гасырлык күперне сүтәргә җыеналар. Конструкциясе яраксызга әйләнгән. Шуннан соң бу урында кабат яңартылган күпер салынырга тиеш. Күпер җитешсезлекләр белән төзелгән. Дөрес проектланмаган булу сәбәпле, корылма бик тиз җимерелә. Әле 60 нчы елларда ук Күпердән йөрүдән туктаганнар, ә 2009 нчы елда җәяү узуны да тойганнар. Корылма Казан картасындагы туристик урыннарның берсе. Он старый мост, надо сносить и новый построить. Может быть, как-то его отреставрировать. Тиз арада сүтмәсәләр, күпер җимерелергә мөмкин. Конструкция уртасыннан ишелгән. Горбатый мост Кировском районе. Киров районындагы бу күпер янә торгызыла. Моның өчен кирәкле үлчәүләр алына, үлчәм сызымнары рәсмиләштерелә. 3D моделе эшләнә. Белгечләр бәяләвенчә, күперне реконструкцияләү мөмкин түгел, чөнки авария хәлендә. Хәзер күперне сүтү проектын эшләүгә тендер игълан ителде. Аннан соң күперне сүтәргә тиешле оешма ачыклана. Шуннан соң гына аны янәдән торгызу буенча рәсми план әзерлиләр. Фәнис Мөхәммәтов, Фирүзә Насыйрова, Дамир Мөхәммәтханов, Татарстан яңалыклары. Татарстанда газлаштыру программасы буенча 10 мең йорт зәңгәр ягулык белән тәэмин ителгән. Исегезгә төшерәбез, бу программа буенча газны җир кишәрлеге чигенә җиткерәләр. Ташламалы категорияләр йортларын газга тоташтырганнан соң торбалар салуга һәм казан сатып алуга тотылган акчаның бер өлешен, 80 мең сумга кадәр акчаны кире кайтарырга мөмкин. Олаеш районының Усат авылыннан күп балалы Алексеевлар гаиләсенә хәзер кунакларны каршы алу күпкә җайлы. Ризыкны газда пешерергә була. Башта гаилә газлаштыру программасына гариза биргән, ә хәзер җиһаз һәм газ үткәргечкә тотылган акчаның бер өлешен кире кайтарганнар. Документларны җыеп карарга булдык һәм менә 80 мең сум алдык. Безгә акчаның бер өлешен кире кайтардылар. Күп балалы, аз керемле гаиләләр, ветераннар котельныйга торбалар салуга тотылган акчаны кире кайтара ала. Ташламалардан файдаланучылар исемлеген социаль яклау белгечләреннән белеп була. Документлар җыеп, 80 мең сумга кадәр акча кайтарып була. В этом году такая акция проводится. Действует она тоже пока что только на этот год. Быел беренче тапкыр мондый акция гамәлдә, ул ел буена дәвам итә. Акциядә без керемнәре 20 мең сумнан азрак булган күп балалы гаиләләргә, сугыш ветераннарына ташламалардан файдалану мөмкинлеге бирәбез. Шунысын да искәртим, бу акция ел ахырына кадәр дәвам итә. Теләүчеләргә аннан файдаланып калу мөмкинлеге бар. Татарстанда 2022 елгы программага ун меңнән артык йорт хуҗасы кергән. Барлыгы 18 меңнән артык йортка газ кертергә җыеналар. Домовладение должно зарегистрировано быть в собственности, находиться в газифицированном населенном пункте и заявителем может быть. Йорт милекчесе газ белән тәэмин ителгән торак пунктта һәм гариза бирүче физик зат булырга тиеш. Гариза бирүче тарафыннан әлеге таләпләрнең барысы да үтәлгән очракта, без алар белән килешү төзи алабыз. Газлаштыруга гаризаны Бердәм оператор порталы яки дәүләт хезмәтләре сайты аша бирергә мөмкин. Фәнис Мөхәммәтов, Вадим Гойхман, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары. Татарстанлыларга июльдән башлап мирасны рәсмиләштерү гадиләштерелде. Дача амнистиясе нәтиҗәсендә җирләрне мирас итеп рәсмиләштерү җиңеләйде. Хәзер 2001 елның 30 октябренә кадәр файдалануга бирелгән җир милек дип таныла һәм мирас буенча тапшырыла ала. Тулырак мәгълүматны Росреестрда аңлаттылар. Мираска алган кеше иске үрнәктәге документлар булган очракта җиргә хуҗа була ала. Ак чәчәкләр бульварында стрит-арт фестивале узды. Тәҗрибәле остазлар җитәкчелегендә яшүсмерләр төрле арт-объектлар булдырды. Тулырак мәгълүмат хәбәрчебез язмасында. Эчеңдә булган хис-кичерешләрне рәсем аша җайлырак күрсәтергә. Ак чәчәкләр бульварында яшьләргә андый мөмкинлек тудырылды. Стрит-арт фестивале паркларда вандализм проблемасын хәл итү өчен уздырыла. Тәҗрибәле стрит-арт рәссамнарының балаларга һәм яшүсмерләргә әлеге кызыксынуның өстенлекле якларын күрсәтәсе килә. Просто э, есть понятие критической массы. Аңлыйсызмы, тәнкыйтьчеләргә, кешеләргә рәссамнар массасы стрит-артның чын сәнгать икәнлеген күрсәтәсе килә. Һәм менә инде без башлап җибәргән фестивальгә кешеләр игътибар итте. Быел алар тагын да тартыла. Һәм 2017 елда Казанда стрит-арт үсеше арту сәбәпле, безгә булышалар һәм рәсем ясар өчен мөмкинлекләр тудыралар. Ак чәчәкләр бульварында яшүсмерләр Казан рәссам-графистлары белән бергә әзерләнгән арт-объектларга бизәкләр төшерә алды. Каллиграфия, сынлы сәнгать һәм портрет. Барысына да яңа күзлек аша нәкъ монда карап була иде. Нет, я думаю, еще здесь много работы. Минем монда эшем күп әле. Хәзер тагын сызыклар өстәргә җыенам һәм теләсә нинди эшне Тагын да яхшыртырга чикләр юк. Рәссам үзе генә әйтә ала, кайчан аның эше тәмам. Нәкъ менә шуңа күрә сәнгатьнең күп кенә әсәрләре дистә еллар дәвамында иҗат ителде. Һәм балаларга әлеге сәнгатьнең дөрес ягын күрсәтәсебез килә. Әйе, әлеге эшләргә карагач, рәссамнарның профессиональлеге күренә һәм әлеге эшләрнең чын сәнгать әсәре икәнлегенә инанасың. В ТикТоке, наверное, смотрел видео и как-то вдохновился. В принципе, мы таким образом приобщаем молодежь к э, украшению парков. Как видите, много художников, и каждый рисует в своем стиле, поэтому они и становятся узнаваемыми. Я же художник. Все приходит само. Алга таба арт-объектлар Казан паркларында куелачак. Искәндәр Гыймалтдинов, Ринат Сәхибгәрәев, Татарстан яңалыклары. Казандагы Олимп комплексында Россия Оборона министрлыгы югары уку йортларының күчмә кабул итү комиссиясе эшли. Абитуриентлар документларны һәм нормативларны тапшыра ала. Нәтиҗәләр ачыклангач, булачак студентлар конкурс үтү өчен уку йортларына барырга тиеш. Мондый комиссияләр бөтен ил буенча эшли. Урыннарда документлар 15 июльгә кадәр кабул ителә. ТНВ Теләче районында Алмаш дип аталган яңа телевизион сериал төшерә башлады. 20 сериядән торган яңа сериал көз айларында тамашачыга тәкъдим ителер дип фаразлана. Шул уңайдан биредә зур бәйрәм оештырылды. Тәлинкә ватылды, төшерү үзенчәлекләре күрсәтелде, актерлар, журналистлар җыелды. Әлеге матур тамашаны коллегаларыбыз Фәннур Хәсәнов һәм Таһир Хәсәнов та күреп кайттылар. Теләченең Туган авылым күңел ачу комплексында яңа 20 серияле Алмаш сериалын төшерә башлауга старт бирелде. Татарстан Президенты каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясе рәисе Марат Әхмәтов тамашада катнашучыларга рәхмәтен җиткерде һәм иҗат төркеменә уңышлар теләде. Бөтен командага шушы игелекле хезмәттә безнең белән бергә булган өчен һәм икенчесе инде менә безнең әлеге фильмнар алар тамашачыны җәлеп итеп телебезгә аны саклау, үстерү өчен, аның матурлыгын, камиллеген җиткерү өчен безгә һичшиксез ул булышачак. Шуңа күрә киләчәктә дә бергә булыйк әле. Менә мондый матур эшләребез дәвамлы булсын. Хәерле сәгатьтә дип әйтәм мин. Яңа гасыр телерадиокомпаниясе акционерлык җәмгыяте генераль директоры Илшат Әминов сүзләренчә, халык чит ил сериалларыннан туйган. Менә безнең һәрвакыт бит безнең йөрәк ул менә туган җирдә. Безнең йөрәк ул менә туган авылымда, туган урамда, йортта. Менә шуңа күрә бу сериалның да шундый зур теге уй-фикергә китерә торган сериал. Менә үз өемә кайту, үз тормышыңны үзгәртү һәм менә үз өемне, үз җиремне алга өндәү һәм аны үстерү һәм аны матурлау. Менә шундый шәп идея белән яшибез. Сценарий авторы Альберт Шакиров фаразы буенча, тамашачыга сериал көз айларында тәкъдим ителәчәк. 20 серия төшереләчәк. Бер-бер хәл сериалын төшереп бетергәндә икенче идея килде. Бер-бер хәл сериалында күрсәткән гаиләне авылга кайтарсак әйбәт булыр иде дип уйлана башладык. Авылга кайту һәм авылны күрсәтү идеясе шул вакытта күңелгә кереп калды, диде идея авторы. Авыл җирлеген һәм хәзерге заманча нык татар авылын һәм аның яшәешен күрсәтәсе килә. Бүгенге көндә авыл ничегрәк яши һәм анда нинди мөмкинлекләр бар һәм бигрәк тә инде яшьләргә теге эшлим, яшим дигән вакытта теге стереотиплардан азат булсыннар өчен дип әйтәбез инде. Чөнки авыл образы бит инде ул бер төрле артта калган шикелле, пычрактан чыкмаган шикеллерәк, күп очракта шулай күзаллана, төрле әсәрләр буенча дип әйтик инде. Ләкин ул 90 нчы еллардагы яки 2000 нче еллар башындагы авыл образы хәзерге вакытта күп татар авылларында һәм күп кенә хуҗалыкларда хәлләр бөтенләй уңай якка, яхшы якка үзгәрде һәм дөрестән дә яшьләрне чакырып кайтарырга җирлек бар дип әйтәбез. Серия первая, сцена 6, дубль 1. Камера, мотор. Поехали. Югалтмас өчен музей оештырдык. Конечно, аны әле тәртипкә салып бетереп булмый. Ул бар. Музей? Әйе, әйе. Музей әйбәт. Ә тору урыны? Менә монда торып була. Без бит чын авыл өе итеп төзедек моны. Бөтен удобстволары бар. Җиһазланган. Әйдә кереп карыйбыз. Юк, туктагыз әле, анда төннәрен тынычмы соң? 12 шамаил дә бар. Ничек тыныч булмасын? Тып-тыныч, честное слово, кереп карыйк инде. Беттек! Искәндәр Валич, беттек! Ни бар? Кая чаба? Нәрсә булды? Анда фермада. Ау, фермада. Нәрсә булды? Сула бераз. Тәнә ул нәрсә булды дип син син. Анда матай ватылды. Ха, килде менә җыеп. Кызлар, фермада башым тапканнар. Ярар, сөйләгәнче тын ал. Кара, карагыз, менә минсез монда бер эш тә бармый инде. Сез менә үзегез керә торыгыз әле, зинһар өчен. Сез ашыкмагыз, ашыкма. Сценариеның режиссеры Алмаз Әкбәров, сценарий авторы Альберт Шакиров. Төп рольләрне Фәннур Мөхәммәтҗанов, Әсхәт Хисмәтов, Айгөл Шәкүрова, Фирая Әкбәрова, Искәндәр Хәйруллин, Радик Бариев һәм республика театрларының башка артистлары башкара. Хәерле сәгатьтә! Кино сәнгатенең матур традициясе буенча сериалны гамәлгә куючылар, артистлар имзасы куелган тәлинкәне Илшат Әминев камера штативына сугып ватты. Димәк, тиздән яңа сериал, алмаш премьерасы көтелә. Фәннур Хәсәнов, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Казанда Киләчәк уеннары 2024 нче елның сентябрендә узарга тиеш. Оештыручылар ярышлар мәйданчыкларын карый инде. Ачылу 21 нче сентябрьгә билгеләнгән. Ярыш мәйданнарының берсе Казан Экспо үзәгендә була. Ярышлар программасында гадәти спорт төрләре дә, киберспорт юнәлешләре дә бар. Киләчәк уеннарында Казахстан, Кыргызстан, Беларусь илләре командалары катнаша. Хәзинә музееның Милли сәнгать галереясында Сугыш һәм тынычлык дигән күргәзмә ачылды. Анда иллегә якын рәсем картинасы һәм монументаль әсәрләр тәкъдим ителде. Күргәзмәнең төп үзенчәлекләре белән Искәндәр Гыймалтдинов танышты. Күргәзмә ике тарихи дата, Бөек Җиңүнең 75 еллыгына һәм Бөек Ватан сугышы башлануның 80 еллыгына багышланган. Экспозиция хәзерге иҗат эшлекләренең сугыш темасына булган мөнәсәбәтен күрсәтә. Аның турында хәтер һәр гаиләдә диярлек сакланган. Хәрби тематика тарихчылар, сәясәтчеләр, галимнәр, мәдәният эшлекләренең даими игътибар үзәгендә. Сугыш фаҗигасе китергән афәтләр, тынычлыкны саклау, безнең хәзерге катлаулы һәм киеренке дөньяда гаять актуаль проблемалар булып тора. Һәм менә шушы тематика, менә шушы проблемалар яшьләрне, рәссамнарны да уратып үтмәде. Әйтергә кирәк, Санкт-Петербург һәм Мәскәү академияләре йөзәр меңәр кеше рәссамнар хәзерләп тора да, алар бераз гына рәсем эшеннән, сынлы сәнгатьтән читләште дип әйтү дә дөрес булмас. Димәк, менә шушы бу экспозициядәге сугыш һәм солых темасындагы экспозициядә катнашучыларның яшьләре дә төрле-төрле. Авторлар арасында Россиянең халык рәссамы, Россия сәнгать академиясе академигы Александр Быстров, Һәм аның укучылары, Роман Абдуллин, Чермен Гуккаев, Марат Кисаев, Сергей Некрасов. Яшь авторлар һәм аларның җитәкчеләре гомуми максатка ирешү өчен берләшкәннәр. Сугыш темасын безнең илдәге һәр гаиләдә саклана торган тарихи материаллар нигезендә кешелеккә китергән тирән фаҗига буларак яктырталар. Александр Быстровны һәм аның укучыларын әлеге күргәзмәдә бер максат берләштерә. Бу да, ул да булса шушы сугышка карата аларның мөнәсәбәтләре, сугышның ачысын, төчесен, җиңү шатлыгын, безнең тынычлыкның нинди корбаннар бәрабәренә килүен һәм башка шундый юнәлешләрне үз рәсемнәрендә күрсәтәләр. Күргәзмә Сугыш һәм тынычлык дип аталса да, ул Бөек Ватан сугышын гына түгел, Россия кичергән барлык дәһшәтле сугышларны, барлык тарихи шәхесләрне күрсәтүче күргәзмә дә булып тора. Күргәзмәнең үзенчәлекле девизы язучы Илья Эренбургның сүзләреннән тора, Халыклар өчен сугыш, күз яшьләре һәм кан, һәлак булган яшьлек һәм кимсетелгән картлык. Сугыш һәм тынычлык дигән күргәзмәнең концепциясендә сугышларның драма сәхнәләре һәм тыныч тормышның вакыйгалары белән тигезләнгән. Менә искитәрлек күргәзмә бара безнең бу Питер художниклары, аларның араларында безнең рәссамнар берлеге әгъзалары да бар. Бу искиткеч шундый тирән эчтәлекле, мәгънәле һәм инде зур шундый монументаль эшләр алып килгәннәр. Бу безнең Татарстан өчен зур бүләк булып тора. Беренчедән, көчле мәктәп, икенчедән, фикер тирәнлеге һәм, әлбәттә, шушы фикерне җиткерүче композиция белән эшләнгән көчле алымнар куллануы. Бу картинаны, күргәзмәне карап чыкканнан соң, йөрәкләр актарылып чыга. Монда кешенең психологик характеры, монда безнең тарих, үткәнебез монда безнең. Һәм, әлбәттә, инде бу шушы зал өчен тирән, мәгънәле шундый зур мәртәбәле күргәзмә булып тора. Күргәзмә Санкт-Петербург, Мәскәү, Екатеринбургның берничә мәйданчыгында тәкъдим ителде инде. Хәзер Казанда да ачылды. Күргәзмә ундүртенче августка кадәр эшли. Искәндәр Гыймалтдинов, Дамир Мухаметханов, Татарстан яңалыклары.